Чыныктылар. Ә хәзер сүзне Тинчурин театры директоры, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фәнис Наил улы Мөсәгыйтовка һәм баш режиссерыбыз Риф Туфан Риф улы Имаметдиновка рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар, яраткан дусларыбыз һәм Нәкый Исәнбәтнең иҗатына гашыйк булган кешеләр. Менә бик күркәм шулай сезнең мөлаем йөзләрегезне күреп, үзебезнең театрыбызда шушындый кичәләргә катнашуыгызны күреп, күңелләребез шатлана. Рөхсәт итегез сезне барлык Кәрим Тинчурин исемендәге Театрыбызның артистлары, эшчеләре һәм башка хезмәткәрләре исеменнән сезгә бик зур рәхмәт әйтергә, шулай ук алар үзебезнең фойеларны тутырып килгәнегез өчен һәм безнең күңелебез гел ачык сезгә, гел шулай безгә килеп торыгыз, кичәләрдә катнашыгыз һәм шушындый Бөек галим һәм язучы Нәкый Исәнбәт кебек шәхесебезне искә алып торырга кирәк булыр. Рәхмәт барыгызга да. Хәерле көннәр, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Берничә сүз әйтәсем килә, менә шул хәтле күп кеше монда, шул хәтле Менә бөек шәхесләр, хәзерге безнең белән чордашлар, шәхесләр, бөек шәхесләр килделәр монда. Ни өчен алар килделәр? Чөнки, бәлки, Идегәй ул халык дастаны, менә халык килде халыкка. Шуңа күрә менә шул дастан инде ул элекке борынгы чорлардан инде Биргән безгә шундый матур әсәр, бу әсәрдә хәзерге вакытта татар халкын инде рухландыра, шуңа күрә без менә бу әсәрне куярга уйлаган идек инде һәм Нәкый абыйга бу безнең спектакль, безнең рәхмәтебез аңа, ул шулхәтле зур әйбер эшләде һәм хәзерге вакытта инде татар халкы бу әсәр белән Яшәсен дип өмет итәбез. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә.